Xeyirli kün, hürmetli tыңлаучыларыбыз. Бүген безнең Дөнья студиясында Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты рәисенең урынбасары Марс Рифкат улы Тукаев катнаша. Конгресс мөнбәре тапшыруында без бергәләп Башкортстанда узган Башкортстан татарлары съезды турында сөйләшербез. Хәерле көн, Марс Рифкатович. Хәерле көн. Менә яңа гына Уфадан кайттыгыз. Зурлап татарлар съезд уздырдылар. Нинди рухта узды съезд? Беләсезме, бик югары дәрәҗәдә оештырылган иде съезд. Бу инде безнең Башкортстан татарлары конгрессының чираттагы курултайы. Ул безнең 5 елда бер уза торган курултай. Менә шундый матур гадәткә кергән инде. Һәр курултай Бөтен дөнья татар конгрессының курултайы алдыннан уза һәм үзләренә эш юнәлешләре билгеләү, узган чорга нәтиҗә ясау белән берлектән менә шу безнең съездга делегатлар сөйләүдә шул съездда каралды. Әйткәнемчә, бик югары дәрәҗәдә үтте. Уфаның иң матур залларыннан берсе Уфа Нур татар театрының зур залында узды. Башкортстанның 53 районыннан делегатлар килгән иде. Бу инде 53 район дигәндә Башкортстанның бер генә районыннан килмәгән. Анда да килмәүнең сәбәбе ул районда, ялгышмасам, Бөрьянмы, Баймак районындамы татар оешмасы юк. Калган бөтен районнардан да делегациялар килде. Ничә делегат катнашты барсы? Делегатлар саны 500 делегат сайланган иде. 473 делегат катнашты. Кворум бар иде. Һәм инде тагын шәрәфле кунаклар бар иде. Шактый гына хөкүмәттән, иҗтимагый оешмалардан, башка милләт вәкилләре дә утырдылар залда. Һәм инде әйткәнемчә, бу бөтен Башкортстан татарлары конгрессының курултайы булса да, бөтен татар иҗтимагый оешмаларының вәкилләре һәм җитәкчеләре чакырылганнар иде. Алар да шу форумда катнаштылар һәм бик күп чыгышлар да ясадылар. Марс Рифкатович, менә Бөтен дөнья татар конгрессы исеменнән сез катнаштыгыз һәм чыгыш ясадыгыз. Әлбәттә, безне күп очракта Башкортстанга игътибары җитми дип гаепләүчеләр дә табыла. Ләкин менә сезнең чыгыштан күренгәнчә, шактый гына игътибар бар Башкортстан татарларына. Әйтеп китсәгез, менә ничек ярдәм иткәнбез без шушы 5 ел өчен генә күз алдына алсак та. Шулай, әлбәттә, без инде Татарстаннан читтә яшәгән милләттәшләребезгә кулыбыздан килгән ярдәм итәргә тырышабыз. Ул инде бары тик Башкортстан белән генә бәйле түгел, башка төбәкләр эчендә. Ләкин инде иң күп татарларның иң күп сандай тупланып яшәгән төбәге ул Башкортстан. Башкортстанга без ярдәм күрсәтәбез, ләкин әлбәттә аны районнардан килүчеләр, кайберләре белеп бетерми икән менә. Biz инде һәрбер программа, конгрессның бөтен проектлары турында ачыктан-ачык менә шул бөтенесен аңлатып узганнан соң, алар бик күп делегациялар килеп, районнардан килгән делегациялар, без бит моны белми идек, шул кадәр күп ярдәм күрсәтелә икән дип, безгә рәхмәтләрен җиткерделәр. Бу инде әлбәттә беренче чиратта менә Башкортстанга соңгы елларда мин санап уздым, анда күпме китап, матур әдәбият юлланганын гына, әйме. Шушы соңгы 5 ел ичендә генә дә без Башкортстанга 11 миллион 474 мең сумлык матур әдәбият бүлеп биргәнбез. Ул төрле авылларга, районнарга киткән, әйме. Аларның барлык саны 123,380 дана китап. Бу бик зур сан. Әлбәттә, инде миллионнан артык татар яшәгән төбәк өчен, анда бик күп авыллар, бик күп районнар татарлар яшәгән. Әлбәттә, аларга бүлгәннән соң ул әллә ни зур да түгелдер. Ләкин һәр нәрсәдә бит мөмкинлекләрдән чыгып инде ул. Ләкин менә бүтән төбәкләр белән чагыштырганда, безнең иң зур саннар, иң зур ярдәм әлбәттә беренче чиратта Башкортстанга. Аннан соң инде килеп, без берничә тапкыр автобуслар бирелде. Менә Башкортстанның иң зур тиражлы татар газетасы булган инде, данлыклы Кызыл таң газетасына микроавтобус бүлеп бирү президентыбызга без мөрәҗәгать иткәннән соң бу эш эшләнде. Шулай ук Башкортстандагы берлек оешмасына, татар оешмасына Hyundai автобусы бүлеп бирү булды бит инде. Менә узган елгы Башкортстан татарлары конгрессының республика сабантуена ат чабышларында татар атлары чабышында җиңүчегә җиңел автомобиль һәм быелгы сабантуйда да шулай җиңел автомобиль бүләк ителде. Һәм менә 22 июль көнне
Birinci tapqır Iqbuyu avulları Sabantуй узачак, Туймазы районының Төмәнәк авылында. Анда да президентыбыздың бүләге көрәш батырына жеңіл автомобиль бүләк ителәчәк. Һәм башкалар. Аннан соң инде 2014 елдан берле безнең хөкүмәтебезнең читтә яшәүче милләттәшләребезнең оешмаларына, төрле проектларына бүлеп бирелә торган грантлары бар. Анда да ел сайын Башкортстан оешмаларына грантлар бүлеп бирелә, алай гына да түгел. Башка төбәкләргә берәр грант бирелгән елларда да Башкортстанга 2-шәр, хәтта 3-шәр грант бүлеп бирелгән еллар булды. Ул шулай дәвам итә. Инде менә соңгы 2 елда безнең Мәгариф министрлыгы, Мәгариф һәм фән министрлыгы да аз гына күләмдә булса да 500 мең күләмендә ул читтә яшәгән татар оешмаларына, татар мәктәпләренә грантлар бүлеп бирү, 5 грант инде. Һәм менә шул грантларда да 2 ел рәттән Башкортстанга грантлар бирелде. Узган елы Стәрлетамак институтына бирелгән булса, быел Мифтахетдин Акмулла исемендәге Башкорт дәүләт педагогия институтына 100 мең сум, андагы татар бүлегенә 100 мең сум акча бүлеп бирелде. Һәм башкалар. Инде безнең ел әйләнәсенә бик күп чараларыбыз узып тора. Авыл эшмәкәрләре дисезме, хатын-кызлар форумнары, яшьләр форумнары, дин әһелләре форумнары һәм башкалар. Һәм аларның бөтенесендә дә иң зур делегация ул Башкортстаннан, әлбәттә 60 кеше, 70 кеше, менә дин әһелләрендә 120 кеше катнашты. Ул әлбәттә ярдәм. Алар бит инде менә моннан киткәннән соң да менә әле бүген генә Башкортстан татарлары белән сөйләштек, андагы оешмалар белән. Алар инде бүген янып киеп йөриләр. Көз айларында Башкортстанда Башкортстан татар авыллары эшмәкәрләренең җыен үткәрергә үзләренең республикаларында. Инде бик күп районнарында эшмәкәрләр җыеннары дигәндә узды һәм үзләренең җирле оешмаларында оештырдылар. Шулай итеп, әлбәттә бик күп проблемалар да яңгырады форум кысаларында. Әлбәттә игътибар җитми дияргә теләүчеләр дә булды. Ул алдан сөйләшү вакытында да күренде, инде кайберләре килеп зарланулар да булды. Ләкин менә безнең Башкортстандагы Бөтен дөнья татар конгрессының Башкортстандагы вәкиле Али Харис улы Лукманов бик матур чыгыш ясады. Ул инде бөтен нәрсәне Казаннан көтеп ятмаска тиешбез диде. Без үзебез дә таләп итәргә тиешбез, үзебез дә бердәм булып эшләргә тиешбез дип әйтте. Бүген көндә Башкортстанда зур күләмдә булай эшчәнлек алып баручы 17 татар оешмасы бар. Әлбәттә, бик күп кебек күренә, ләкин инде миллионнан артык татар яшәгән төбәк өчен бәлки 17 оешма инде ул нормаль, әллә ни күп тә түгелдер. Әлбәттә, алар арасында менә шулай Башкортстан татарлары конгрессы кебек бөтен районнарында да диярлек җирле оешмалары булган оешмалар да бар. Шулай ук менә региональ автономия һәм инде Аккалфак татар хатын-кызлар оешмасын әйтеп китәсе килә. Алар да менә бүген көндә Аккалфак инде Башкортстанның 24 районында үзенең эшчәнлеген алып бара. Әлбәттә, әле эшләнеп бетмәгән эшләр дә бар, ләкин инде горурланып әйтерлек эшләр дә бар Башкортстан татарларының. Әгәр дә киләчәктә шулай бердәм, бергә хәрәкәт итсәләр, зур уңышларга ирешерләр, максатларына ирешерләр дип ышанабыз. Без инде бу мәсьәләдә күптән түгел генә Татарстан Республикасының Башкортстандагы даими вәкиле итеп билгеләнгән Ранел Рубил улы Зиннатуллинга да зур өметләр баглыйбыз. Мансур Кадрович, тагын менә әйтеп киттегез, сез һәрбер чарага иң зур делегация Башкортстаннан килә дидегез. Һәм менә безнең алдыбызда Алла бирсә 2-6 август көннәрендә Бөтен дөнья татар конгрессының 6-нчы съезды узачак һәм Башкортстаннан ничә делегат катнашачак шу съездда? Башкортстаннан делегация, иң зур делегация Башкортстаннан. Быел да шулай булачак, инде 60 делегат катнаша һәм безнең делегатлардан тыш әле 10 шәрәфле кунак Башкортстан Республикасыннан һәм 11 матбугат вәкилләре катнашачак. Гомум саннары шулай әйтеп 81-80ннән артык кеше килер дип көтелә Башкортстаннан. Мансур Кадрович, рәхмәт сезгә әңгәмәгез өчен. Киләчәктә ошо аршыптарга язсын, матур-матур хәбәрләрне без тыңлаучыларыбызга җиткереп барыйк. Амин. Бүген безнең Дөнья студиясенең конгресс мөнбәре тапшыруында Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты рәис урынбасары Марс Рифкат улы Тукаев булды. Мин Гөлнар Шәйхи, бүгенгә сезнең белән сау булашам.